Исәнмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда барыбызда яратып карый торган иң кайнар хит-парад лайыклы хит тапшыруы. Бүген бер сәгать дәвамында сезнең белән мин Илсаф булырмын. Дуслар, көзнең алтын октябрьне да аяк бастык. Димәк, хит-парадта яңа катнашучылар һәм яңа клиплар. Исегезгә төшерәм. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кирип тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Лилия Хайруллина турында сәхнәне ташлап һөнәрен алыштырган дигән имеш-мимешләр йөри. Чынлыкта исә Лилия беренче ярдәм күрсәтү курсларын узган. Ярдәм итәргә кирәк булган очрак киләккән шаклар күп булды. Хәзер инде бу өлкәдә белемем бар, шуны аңладым. Әгәр юмор хисең юк икән, бу өлкәдә эшләргә авыр, диде Лилия. Рәмилә һәм Рәмил Хәйрдиновлар гаиләсендә сөенечле вакыйга булган. Рәмиләнең дәү әнисенә Нәзирә әбигә 90 яшь. Буа районы Каенлык авылында яшәүче дәү әниемнең 4 малайы, 7 ыныгы, 10 ыныгчыгы бар. Аллага шөкер, ул сугыш һәм хезмәт ветераны ди Рәмил. Юбилярны без дә чын күңелдән котлыйбыз, сәламәтлек, иминлек телибез. Dibe dibe yürek, yaşarış
Yaşarışın jirde Tiksin tiksin kirek Ağaçlar bürülende Jullu yazlar jitkende Almaların özerişin Gözle girek tüterge Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşarışın jirde Tiksin tiksin kirek Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşarışın jirde Tiksin tiksin kirek Aşağılarda matürünler Üsse yemli şeylerine Şevşekleri atsın ışın Sular girek siberge Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşarışın jirde Tiksin tiksin kirek Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşarışın jirde Tiksin tiksin kirek Taşlar irten sayrı Kunup dalga tirekte Kışkın elin anlar işin Mınlar girek yürekte Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşarışın jirde Tiksin tiksin kirek Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşarışın jirde Tiksin tiksin kirek Zarina Hasanshina avul turunda jir yazdırgaç, niga bütün Tatar artistlari da avul turunda jirlay? Başka temalar yok malla deb aytganlar. Bütün Tatar estradası avul balası bolganga men gayıplı tügül bit indi. Yaratабыз biz avullarыбызны. Klipni korim da bıyılgı isti rahat jay isketşe. Әлі de yarı istelik için çirgen biz bu klipni, deydi Zarina. Şahır bilen ağıl arasında İki kuskayımның qarasında Yügür bile yürü balaşağım Көңіліме uylап қалашағым Hey, көңіліме uylап қалашағым Hey, көңіліме uylап қалашағым Yügіріп біле жүрген балашағым Ялқынларға илтіп салашағым Мен яшаған ұтлы ғүмірлерінің Юлларында төгіліп қалашағым Hey, юлларында төгіліп қалашағым Hey, юлларында төгіліп қалашағым Yüгіріп біле жүрген балашағым Ғүмір бойы сата барашағым Қартлығымда ешік қағашағым Лейсен болып жанға тамашағым Лейсен болып жанға тамашағым
alacağım. Yürüp alaşağım günlerimnin ağı qarasında, bizning canlar ömür boyu yolda, şehir bilen avul arasında. Hey, şehir bilen avul arasında. Şehir bilen avul arasında, yürüp alaşağım. Gülnara Mullanurova Kazan Şahar Filarmonиясында солист булып эшли. Яңа концерт сезоны кызыклы һәм кызу булырга охшап тора. Алда зур планнар, күп проектлар көтелә. Без артистлар, тамашачыларыбыз өчен хезмәт итәргә әзер. Иң мөһиме, яңа сезонда да безнең белән булыгыз, диде Гөлнара Мулланурова. Dağlar көшер урынынан, бик-бик теләсәң күзләреңне йомда телә, йөрәгеңне ачып синнән булмас диючегә. Бер дә карама, алга гына карап атла, сиңа юллар ачып. Хыялым, шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине. Син хыялый алай булмай, шак-шак торасың, бераз җиргә кайтып та тор. Татлы төшеңнән тормыш хыяллардан тормай. Уян дисәләр, белмә, ишетмә, тыңлама, оялма хисеңнән. Хыялым, шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине. Пышмагында синең татлы тышың булып, һәр төн кергәне бер кайчанда уйларымдан. Җибәрмәм сине, сине җибәрмәм хыялым, өнемдә күргәнчә хыялым. Шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине хыялым. Шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине. Ашарсыңмы хыялым, калдырма мине. Хит парадны үзе җырчы, үзе скрипкачы Иркә Гайнымөхәммәтова дәвам итә.
Күптән түгел татар халык җыры Ала юлның тузаны җырының инструменталь версиясын чыгардым. Хәзерге вакытта бу музыкаль композициягә клип төшерү белән шөгыльләнәм, диде Иркә. Ağaçlar iyeleşken su içeriye mileştim. Sağnılarım betteriydi seni görüp söyleşsem. Tolla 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 iyge billegim. Niye tolla niye yana iken benim yüreğim. Tolla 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 iyge billegim. Niye tolla niye yana iken benim yüreğim. Diliga bosma saldım qayınını saylap qına. Yanlarına varır idim qoş bulup sayrap qına. Tolla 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 iyge billegim. Niye tolla niye yana iken benim yüreğim. Tolla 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 iyge billegim. Niye tolla niye yana iken benim yüreğim. Ağıydın suı tibirelle vurdasını da sal bulsa. Suğa salsanı kalkıp çıgar bizge nasip yar bulsa. Tolla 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 iyge billegim. Niye tolla niye yana iken benim yüreğim. Tolla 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 iyge billegim. Niye tolla niye yana iken benim yüreğim. Güzel Kamil Nazbaklar гаиләләр белән клип төшергән. Күптәннән гаиләбезнең бер көне дигән юмористик рухта клип төшерәсе килә иде. Эш малай булгач, һәр көнебез кызык безнең. Клипта уйлап чыгарылган бер күренеш тә юк.
Bu için barlıktagı tırmışыбыз, dedi Güzel İdrisova. Şын болса ғұмырға бір бола Сен менің нақшымды жан кесер Сен менің бақытым, бақытлы әр күнім Сен керек, сен керек, сен керек Сен керек әр сағат, сен керек әр минут Сен керек әр вақыт жаныма Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Сен керек әр сағат, сен керек әр минут Сен керек әр вақыт жаныма Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Сулаған хауадай сен керек миңа Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Сен керек шуны біл, сен керек әр мезгіл Мен сенсіз сағышны жырғына Сен керек әр сағат, сен керек әр минут Сен керек әр вақыт жаныма Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Сен керек әр сағат, сен керек әр минут Сен керек әр вақыт жаныма Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Сен керек әр вақыт, сен керек әр қайда Сен керек әр сағат, әр минут Минутлар қай шақта, сағаттай тұйылса Шул шақта сен генә юқта юқ Сен керек әр сағат, сен керек әр минут Сен керек әр вақыт жаныма Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Сен керек әр сағат, сен керек әр минут Сен керек әр вақыт жаныма Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Сен керек, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына Лайыклы хит кунагы эстрадаға тәуге адымнарын ясаучы жыршы Арсен Камакаев. Сәлем Арсен, ничек кайфлар? Сәлемсез, хәлләр яхшы, кайфлар шулай ук. Арсен, үзең белән якыннан таныштыр әле. Кайсы як егете син, нинди гаиләдә үстең һәм ни өчен син Арсен Камакаев? Мин тудым Пермь өлкәсенең Барда районында. Гаиләдә мин бер бала гына булып тудым. Әти минем баянист, әни банковский сферада эшләде. Икесе дә җырлыйлар, бийләр. Сөйләгән чаклары бар. Райпо заманнарында икесе генә Барда районны представлять итәргә концерт белән чыкканнар, икесе генә концерт куеп йөргәннәр. Шуңа әби, бабайлар да безнең якта нәселдә җыр белән биеп яшәгәннәр. Әйбәт. Сәхнә, эстрада нәрсәсе белән үзеңне җәлеп итте? Мин 16-18 ел иҗаттан читтә тордым. Мин по образованию юрист, шушы эштә мин хезмәт иттем 20 елдан артыграк. И бер 18 ел назад, бер 2-3 ел назад ничектер вот килеп чыкты, мәхәббәт уянды тагын иҗатка. Мин җырларны яза башладым. Татар телендә дә, бер дә уйламастан урыс телендә дә җырлар бар. Мин автор башкаручы. Хәзерге көндә минем җырлар күп, бер концерт куярлык кына түгел, еще да күбрәк. Шуңа вот килеп чыкты. Алда тагын да күбрәк булсын. Гаиләңне клипларыңда күргән бар. Алар җырчы булуыңа ничек карый? Ну яхшы карыйлар. Мин бит иҗат белән генә
шөгыльләнмәдем. Мин шушы 20 ел ишендә, мин серьезный гына эшләрдә хезмәт иттем, эшләдем. И хезмәткә кергәч, алар күрәләр, что минке теләк бар, сәләт бар. Шуңа да алар мине поддерживать итәләр, хатын миңа булыша. Намус әйбәт. Син үзеңнән бүгенге секендә канәгатьме? Кайсы ягыңны үзгәртер идең? Канәгать булып кына булмый. Канәгать булып утырсаң, алга таба атлап, алга таба үсеп булмый. Бала вакытлар канәгать, хыялларыңа ирешсәң, максатларыңа ирешсәң, куйган максатларыңа ирешсәң, канәгать. Тагын яңа хыяллар, яңа максатлар куйсаң, тагын канәгать булмыйсың, тагын эшләп башларга кирәк. Шуңа үзгәртәк яклар чыгып тора инде. Барыбер Менә киләчәккә нинди планнарың бар тагы? Алла бирсә, Татарстан якта үзебезнең сольный концертларны куйып килә, кешеләргә күрсәтәсе килә үземнең иҗатны. Безгә дә, тамашачыларыбызга да күргән насыйп булсын. Амин. Арсын, син үзең иҗат итәм, үзем җырлыйм дидең, күбрәк җырларыңны нинди музыка уен коралларында башкарасың? Мин күп бүтән җырларны только гитарада гына сочиняйтам, башкарам, гитарада уйнап. Алайса, әйдә, синдән бер җыр. Хәзер мин сезгә бер җыр багышлап итәм. Башкарам гомер юлымда дигән сүзләре минем бездә әйтәләр кайнан итеп битәләр инде. Амира Үтәгәнова көй үземнеке. Мин көй җырларда көйләр барысы да үземнеке, бер генә җыр сатып алынган бар. И то мин аны танышыр өчен сатып алдым. Сүзләрне соңгы арада ала башладым авторлардан. Чөнки аларның тел баяклары күбрәктер татар телендә. Миңа татар телендә аз гына авыррактыр язарга. Но урыс телендә, татар телендә мин барыбер язам. Әйдә, рәхим. Көннең күрке кояш булса, күңел күрке уйларда, сизелмичә үтеп киткән яшь гомер кай арада. Дөнья йөген тарткан чакта утлар сулар кичилде, тешләр кысып йодрак тыйнып түзеп яшьлекләр узды. Кайын агачы тал булмас, кайын суы бал булмас. Күпме генә уйласаң да, яшь гомер кире кайтмас. Яшь гомереңдә бер генә, картлыгыңда бер генә, алтын кебек гомерләрнең кадерләрен белгенә. Шулай. Уңышлы булсын җырың. Зур рәхмәт. Синең белән танышуыбызга шат идек, Арсен. Иҗади уңышлар теләп, сау булашабыз. Рәхмәт, чакырганыз өчен сезгә дә уңышлар. Күрми
dünyada. Kuşak jayıp, şat yılmayıp, atlıysın sen min atama. Nur seybesin sen dünyaya, qarashingdan gullar tamam. Kuşak jayıp, şat yılmayıp, atlıysın sen min atama. Nur seybesin sen dünyaya, qarashingdan gullar tamam. Nur seybesin sen dünyaya, qarashingdan gullar tamam. Лилияна Газизова «Язмышыма каршы барам» клибы турында былай ди. Нью-Йоркның данлыклы Таймс скверында татарча клип төшерү, халкыбызның милли киемнәрен күрсәтү һәм үз телемдә җырлау күптәнге хыялым иде. Клипта Казахстаннан Лос-Анджелеска күченеп килгән дустым татар егете дә катнашты дип сөйләде Лилияна. Милли җанлы җырчыбыз белән чын күңелдән горурланабыз. Язмышыма каршы барам, буйсындырып кыя ташны. Кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам, барам, юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Мәхәббәткә ышануым, яшәвемә бирер дәрман. Яратуда минем көчем, яратуда минем дәвам. Барам, барам, юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Барам, барам,
студиябызда кунакта Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, танылган җырчы Гөлнара Габидуллина. Сәлам, Гөлнара, ничек хәлләрең? Сәлам, Илсаф, Аллага шөкер. Гөлнара, эстрадада күптәннән хезмәт итәсен. Замана белән бергә эстрада үзгәрәме? Әлбәттә үзгәрә, Илсаф, чөнки бит инде аранжировка сыйфатлары үзгәрә, темп, ритм җырларының күбрәк шаянрак җырларга тырышабыз. Үзгәрә. Әле тиздән шәхси концертыңа да куярга җыенасың дип беләм. Тамашачыга нинди сюрпризлар әзерлисең? Әлбәттә инде 1 ноябрьдә минем үземнең концерт була. Һәм инде тамашачылар концертка килгәч күрерләр, барлык серләрне ачып тормыйбыз, Илсаф. Рәхмәт. Бик күп сюрпризлар, бүләкләр булачак, Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Гөлнара кызың Әминә дә әнисе изеннән бара, җырлай. Бу аның үзенең теләгеме, әллә син юл күрсәттеңме? Дөресен генә әйткәндә, һәр җырчы, иҗатташ дуслар белән сөйләшкәндә дә алар бит инде юк, балалар менә җырга китмәсә, җырламасын дип күбрәк шундый сүзләр ишетәбез бит инде. Барыбер үзебезнең таптаган юлдан беркемнең дә менә авырлыкларын, ничек менә барсын да уйлап, Әминәне әлбәттә мин теге җырчы булсын дип теләмим. Ә шулайда аңа карап ул ай-хай белмим. Шулайрак шул. Әйе. Чөнки ул менә садиктан бирле менә ничек менә җырлый башлады. Шулай мин аңа бер кашан да теге юк дип әйткән юк, чөнки мин үзем дә эстрадага килгәндә иң беренче бит инде үзем беләсең, синең белән башладым. Әти ул вакытта да әйткән булды. Икенче һөнәр булырга тиеш, укытучы бул. Чөнки мин музыка педагогия бетердем институтын. Ничек дип әйтим, урысча подушка безопасности булырга тиеш, җырчы гына түгел, җырлап кына йөрү түгел. Шуңа күрә мин Әминәне дә җырлап кына йөрү түгел, икенче якка шулай ук әз генә бара башладым, чөнки хатын-кыз өчен иң беренче сәхнә түгел, ул гаилә. Рәхмәт. Менә шулай. Сине нәрсә илһамландыра? Менә шул сорауга менә килеп җиттек. Мине илһамландыра әлбәттә гаилә. Иң беренче гаиләдә тынычлык, сау-сәламәт булсыннар, балаларым исән-сау булсын, ирем эшләсен, барсы да туганнарым янәшәдә булсын, дусларым, барсы да илдә тынычлык булсын. Менә шул илһамландыра, эшлисе килә. Безнең артистларның үз эченнән җырлап йөри торган җыры була. Син нинди җырларга яратасың? Илсаф, менә дөресен әйтәм, кай вакытта үз җырымда җырламыйм. Ул менә аны бит инде күңел халәте, ул менә ничек күңел халәтеңә туры килә, шундый җыр ничек искә килә башыңа иң беренче, шуны җырлыйсың. Шулай. Шулай да концертка теге әзерләнгәч, күбрәк яңа җырларыма өстенлек бирәм. Күбрәк аларның теге текстларын яңа бит әле, шомары бетмәгән, шуңа күрә аларны җырларга тырышам инде. Гөлнара, үз гомереңдә иң истә калган бүләк? Иң истә калган бүләк. Әлбәттә, ул балалар, минем кызым. Әйбәт, рәхмәт. Алайса, әйдәгез, мәйдан тамашачылары эшендә бер бүләк. Җыр. Әлбәттә инде. Хәзер тормыш матурлыгын тояр өчен яшәргә кирәктер яратып, яхшылыклар теләп һәр кешегә, якыннарың өчен җан атып. Әңгәмәң өчен рәхмәт, Гөлнара. Сиңа уңышлар теләп сау булашабыз. Сау булыгыз, рәхмәт яусын. Бәгыреңдә җаның туңса, көннәреңнең төсе уңса, галәмдә мин барын онытма. Яныңа дип йөгерермен, хисләреңә түгелермен, сагышларга гына юлыгыма. Җылытырмын, юатырмын, ихлас янып яратырмын, сөеп туймас кешем сине генә. Язмышлардан сұрап көтеп, мәңгі ярату үшін мені генә.
Арзуларың сүрілсе де, қара бұлыт көрінсе де, аяқтысын бірге ізілер біз. Шәмнәріңе ут қабызып, үмітіңе нұр тамызып, бір ұшақта янып күйер біз. Жылытырмын, юатырмын, ихлас янып яратырмын, сүйіп туймас кішім силгені. Көңіліңе қояш іліп, язмышлардан сұрап күтіп, мәңгі яратушың мені гені. Тетрендірсе яшәуләрің, сызландырса күкрәуләрің, мин бар жердә жаным онытма. Ашыгам мин синең янга, төшләремне ялгап таңга, яшәүләрдән генә сулыкма. Жылытырмын, юатырмын, ихлас янып яратырмын, сөеп туймас кешем сине генә. Күңелеңе кояш іліп, язмышлардан сұрап күтіп, мәңгі яратушың мені генә. Күңелеңе кояш іліп, язмышлардан сұрап күтіп, мәңгі яратушың мені генә. Мәңгі яратушың мені генә. Хит парадның иң яш җырчысы Милада Казанның 18-нче номерлы инглиз мәктәбендә белем ала. Мәктәп чараларында актив катнашам. Укытучылар көненә багышланган концертта да җырладым. Биюгә йөрим, вокал белән шөгыльләнәм. Вокал буенча стазым танылган җырчы Гөлнара Габидуллина, диде Милада. Күңеле
Тапшыруыбыз бүгенгә ахырына якынлашты. Дуслар, һәр йортка иминлек, һәр берегезгә күңел тынычлыгы телибез. Инде яраткан мөгаллимнәребезне укытучылар көне белән котлыйбыз. Эшегездә зурдан-зур уңышлар юлдаш булсын. Барысы өчен дә рәхмәт сезгә. Мин Илсаф сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.